бәяләр артуына сәбәп. Нидән дидек? Галимнәр инде иҗтихад чыгаралар инде. Теге ачык дәлил юк. Әмма ләкин шушы аятларны, хәдисләрне өйрәнгәннән соң инде алар иҗтихад кылып әйтәләр. Алар әйттеләр, ни өчен бәяләр артады? Чөнки ди, мәсәлән, кеше сәүдә эшләргә ниятли дә ди, моның үзенең акчасы юк ди. Һәм инде моңа да теге процентсыз гына инде акча биреп тормыйлар, яки инде бай кешеләр мударбага рөхсәт ителгән. Монысы инде икенче тема, аны турында сөйләшеп тормыйм. Һәм кеше инде шушы чарасызлыктан бара инде кем процентка акча бирә, булаймы? Һәм процентка акча ала да берәр ни сәүдә белән эш итә башлый. Яки берәр анда производство башлый инде. Һәм моның товарына бәя бермә-бер артык була. Ни өчен? Чөнки бит әҗәтне дә кайтарырга кирәк. Һәм әҗәтне өстенә әле бермә-бер арттырып, процентны да кайтарырга кирәк. Шуңа күрә бәя арта. Шуңа күрә менә бу экономикада бәянең артуның бер сәбәбе менә бу риба киң таралу. Һәм риба киң таралган нәрсәләрдә менә бу заводлар, анда төрле сәүдә йортларына бөтенесе дә шушы кредитта утырганга аларга әҗәтне дә түләргә кирәк, кредит процентын да түләргә кирәк. Бөтенесен каплар өчен бәя арта. Бәянең артуның хәзерге көндә безнең икътисадта, экономикада менә бу рибаның бөтен нәрсә риба белән бәйле булу аркасында бик каты бәя арта. Менә бу бер сәбәп диде галимнәр инде.